Ең бірінші чиратта белгілі яшаучыларны кызыксындыра иде урамдагы асфальт. Зирәк Юсупов космонавтлар урамындагы 55-нче йортта яши. Узган ел бу йорт янындагы территорияне безнең ишек алды программасы буенча яңартканнар. Шулай итеп, ширек гасыр буе төзекләндерелмәгән юллар да яхшыра, балалар мәйданчыгын да алыштыралар. Бик күп төрле атынгычлар анда куелды, бик күп утыргычлар куелды, әти-әниләр өчен. Агачлар утыртылды менә. Беренче чиратта тәкъдим барырга тиеш җитәкчеләрдән түгел, милекчеләрдән. Шул йортта яшәүчеләрдән. Быел Татарстанда безнең ишек алды программасы буенча тагын 960 ишек алды яңартылачак. Моның өчен 9 миллиард сум акча бүленгән. За 3 года реализации сделано очень много. 3 ел эчендә күп эш башкарылды. Барлыгы 3379 ишек алды яңартылды. Моның өчен 25 миллиард сум акча тотылды. Безнең ишек алды шәһәрләрне дә, авыл җирлекләрен дә кулачлый. 11 районда программа тулысынча үтелгән инде. Башкаларында дәвам итә. Тукай районында быел 21 ишек алдын яңартачаклар. Авыл җирендә программаны тормышка ашыруның үз үзенчәлекләре бар ди район башлыгы. Кемнәргәдер чисталык һәм матурлык түгел, йорт янындагы яшелчә түтәле кадерлерәк. Шәһәр ихатасыннан айырмалы буларак, безнең йорт кырында электән бүленгән җирләр бар. Анда кеше инде суган утырткан, кишер утырткан, чөгендерен утырткан. Алар үзләренчә генә бүленгән булган бит инде. Без хәзер менә җирләрне генпланнарын эшләгәндә правила землепользования застройки дигән өлешендә аны кертеп калдырабыз һәм разрешенное использование для огородничества дип бирәбез. Ул җирләрне алып атсаң, аны халык аңлап бетерми инде. Кыймаларын матурлап, бүленешен ясыйбыз инде бөтен кешегә җитәрлек. Кайбер ишек алларында бер кайда теркәлмәгән мунчалар, гаражлар бар икән. Хуҗалары белән килешеп, аларны бер урынга күчерергә ярдәм итәбез ди Фаил Камаев. Гомумән, программа кысаларында һәр ишек алды халык фикерен исәпкә алып яңартыла. Тик һәр вакытта да уртак тел табып булмый диләр. Тунаков урамындагы 49-нчы йорт ишек алды. Биредә инде күптән яңа балалар мәйданчыгы, утыргычлар, машина кую урыннары барлыкка килгән булыр иде, ләкин алар берсе дә юк. Сәбәбе бу йортта яшәүчеләр уртак фикергә килә алмый. Шуңа күрә ишек алдында инде 4нче ел рәттән төзекләндерүне башлый алмыйлар. Әлегә балаларга менә шундый кулдан ясалган таудан гына шуарга кала. Йортта яшәүчеләр яшерми, ишек алдын яңартырга кирәк. Наши дети были маленькие, тут все было, и очень полный двор детей был. Теперь играть негде. Безнең ишек алды программасы кураторы сүзләренә караганда, Тунаков урамындагы бу ишек алды быелгы исемлектә бар. Димәк, аны төзекләндерәчәкләр. Иң мөһиме булганның кадерен белү, вандаллык очраклары һаман да күзәтелә әле. Как мы с этим боремся и работаем? Вандаллык очраклары белән ничек көрәшәбезме? Зыян зур булмаган очракта подрядчы оешмалар хилафлыкларны төзәтә. Әгәр дә аларның көче җитми икән, идарәче оешмаларга әйтәбез. Алар хукук саклау органнарына хәбәр итә. Татарстан рәисенең безнең ишек алды программасы гамәлгә ашырыла башлаганга 4нче ел. Быел территорияләрдә эшкә апрельдә керешәчәкләр, яңартылган ишек аллары матур гадәт буенча 30 августка әзер булырга тиеш. Илгиз Шакуров, Лейсән Сәйтова, Яңа Гасыр каналы.